Ой, было. Сен менен не волновай. Титре. Казан шәһәр филармониясында беренче рэпер Роберт булачак. Йоу. Бит концерт карарга дип килгән идем. Как будто минем колымдан уйнап утыраймы? Киттек иде монда бер нәрсәне бәреп төшербез я. Сез яраткан, без яраткан, һәммәбез дә яраткан җырлар концерты менә бу сәхнәдә узачак. Идегез мин марттан күрсәтим әле сезгә. Уен кораллары белән күптәннән әзерләнгән. Хуҗаларын көтеп кенә торалар. Тиздән берничә мизгелдән соң концерт башланып китәчәк. Опа, киттек иде монда бер нәрсәне бәреп төшербез я. Вот бәрәләр булар. Ниндирәк концерт бүген һәм нәрсәләр көтәсез бу концерттан? Бу бит яңа формат. Әлбәттә яңа формат. Безнең өчен яңа формат. Без төрле форматта концертлар, чаралар эшлибез әлбәттә. Но бүгенге чарада сез яраткан җырлар дигән чарабыз безнең зур концерт 3 сәгать барачак Алла бирсә, ялы белән бергә бөтен халкыбызның йөзек кашы булган җырлары бүген яңгыраячак һәм иң мөһиме халык сатып алган билетларны. Уже зал тулы, Алла бирсә, тамаша залы тулы. И монда берәрсе утырыр инде, яраткан артистына кушылып җырлап, мәсәлән, ай былбылымны. Ай былбылым, булай карап дигәндә, ай былбылым, ай былбылым. Сез яраткан җырлар бит инде. Шуңа күрә кушылып җырларлар. Соңга төшерсәң әле монда ярым инде генә. Махсус төшерсең, менә бу рәттә кем утыра һәм кушылып җырлый микән, юк микән. Ниндирәк форматта әлеге концерт уза? Безгә аңлатканнар име, ләкин менә син үзеңчә аңлата аласың аны. Иң беренче инде әлбәттә караоке концерт дигән төшенчәне ишеткәнең бармы синең? Әлбәттә. Без менә без сәхнәдән җырлыйбыз, безнең җырчылар хәтта аска да төшеп, җырчылар тамашачы белән җырлаячак. Шулай ук микрофоннар булачак аерым. Тамашачы өчен теләгән кеше махсус микрофон алдына чыгып җырлый алачак. Без бу концертны ала бирсә, традицион концерт итеп, проект дип эшләргә телибез. Менә бүген карыйбыз инде, ничек кабул итәләр, нинди аннары концерттан соң нәрсә әйтерләр, ошармы, ошамасмы? Фидбэк көтәбез инде. Кеше кызгы янына килеп бизәнә, үзен матурайта. Мин киресенчә киләм дә үземне ямсызлатам. Ләкин күпме генә тырышсам да үземне ямсызлатырга килеп чыкмый. Мин шундый ук елмайышан һәм шук егет. Бу артист инде күптән мәшгуль. Аның турыда без һәммәбез дә беләбез, ләкин менә аның вакыты юк бит әле. Хәзер дә каядыр ашыга. Чөнки артист тормышы шундый катлаулы вә кызык вә Сен менен не волновай. Монда да безнең арттан Шарапов куа бит. Кара кача һаман кач. Шарапҗан, ты где? Үзе вакыт юк ди, үзе хәтта уйнап та алды. Молодец, артист бит ул, шуңа күрә артист. Свидос. Нәрсә артыннан чаптык? Сүгенәсе килә инде. Ну, кызы, сүгенмибез. Әйдә, карыйк әле. Халык тулдымы, юкмы икән? Халык әкрен генә тула бара монда. Итре. Шуна булды җитте. Шумадым. Карагыз, кара ничек якында гына, Колыма утыртып әле. Как будто минем колымдан уйнап утыраймы? Әйме? Утыр әле яннарыма, ял булсын жаннарыма. Син утырсаң яннарыма, ял була жаннарыма. Рәхмәт, брат. Ой, искиткеч булды. Җыр шиттер алырга кирәк безгә филармониягә. Алла бирсә. Ишеттегезме? Рэпер булса да булармы? Рэпер бармы сезнең рэперлар? Вот рэперлар юк иде әле. Казан шәһәр филармониясында беренче рэпер Роберт булачак. Йоу. Дөресен әйткәндә, мин монда берәсем нәрсәгә дип килдем. Әлеге афишаны күрсәттеләр дә, әйме? Сез яраткан җырлар. Алина Шәрифҗанның исемен күрдем дә килергә булдым. Син бүген нинди җыр җырлыйсың? Бүген без ретро репертуар безнең беренчедән Сарасадыкованың иҗат иткән Казан кичләре, әлбәттә, чөнки без Казанның иң матур залыбыздан берсе, ул Чолпан мәдәният үзәгендә. Икенче җыр без кызларыбыз белән, минем сәхнәдәшләрем Ләйсән Сунагатова һәм Эльвира Хайруллина белән Элдермешкә кайтам әле. Хания апа Фәрхи хөрмәтенә, бүген безнең тамашачыларыбызга
башкарабыз. Бар менә синең тагын яраткан җырларың, менә үзеңнең репертуарыңнан тыш, менә бүгенге репертуарда, бүгенге концертта син җырламыйсың, ләкин синең яраткан җырың бармы? Мин моны җырларым дигән. Мәсәлән, туй җыры. Сіз бүгін нинди җыр җырлыйсыз һәм яраткан җырыгыз бармы? Бәлкем ул җырны башка артист җырлыйдыр, Үткәннәр сагындыра, чыннан да. Һәм инде ул җырларга килгәндә үзеңнең яшьлегеңне искә төшерәсең. Инде җырга килгәндә мин коллегаларым белән горурланам. Һәм инде һәрбер җырны шәп итеп башкара. Кимгә карап илһамланасыз? Мин бу сорауны бирәм дә менә. Бармы? Бәлкем безнең эстрададан, бәлкем рус эстрадасыннан, бәлкем чит ил эстрадасыннан. Кемнең иҗаты ошый сезгә? Мин бүгенге көндә балалар филармониясының ансамблен җитәклим. Һәм инде чыннан да балалар килгәндә мин шаккатым. Ава, субханалла, балакаем, син безгә кирәк, без сине көттек дип без аларны кабул итәбез. Һәм инде бүгенге яшьләр аларга афәрин, аларны дөрес иттереп юнәлтсәк, безнең татарлыгыбыз үсәчәк һәм инде татар милләтебез чәчәк атачак. Сез яраткан җырлар концертында сез нишләп йөрисез монда менә медицина җиһазлары белән? Максаты нәрсәдә? Төп максат ул әлбәттә халыкны менә шушы бушлай үткәрелә торган диспансеризация, ягъни диспансерлаштыруга чакыру һәм тикшерү. Бу бер яктан, икенче яктан, монда бит әле сәхнәдә бию, сәхнәдә җырлау гына түгел, шушы моң җырны бүләк итүче кешенең үзенең дә сәламәтлеген кайгырту кирәк. Хәзер без дә тикшереп карыйк әле үзебезнең кан басымын монда диспансеризациягә безгә барырга кирәкме? Кирәктер дип әйтерләр инде. Ләкин менә өметләнәм, теге әйтмәсләр дип. Пожалуйста, әйтмәсен. Нишләргә? Кул. Ондаймы? Булаймы? Әйләндереп куйдык. Мине чакырмаслар дигән инде, диспансеризациягә барып чакыралар. Мин әгәр дә килмәсәм ничегрәк дәсә булыр бик. Елга бер мәртәбә үзегезнең хәләтегезне, организмны сәламәтлеген тикшерергә кирәк, кан бирергә кирәк, кардиограмма узырга, флюорография. Бүгенге көндә ул актуаль проблема. Бит концерт карарга дип килгән идем. Кемнәр белән җырлыйсың, кемнәргә уйныйсың бүген? Менә без бүген Гөлназ Гафурова белән бер җыр уйнарга булдык. Утыр әле яннарыма дип атала. Бәтәш, дөрес утырдым икән, әйме? Туры килде икән, әйме? Бар монда менә бүгенге репертуарда синең яраткан җырың, ләкин син аны уйнамыйсың. Казан кичләре дигән җырны җырладылар, бик яратам бу җырны. Гомумән барлык татар җырларын яратам инде мин. Чөнки минем эшем шул, яратырга тиеш. Синең эшең шул, татар җырларын яратырга. Яратырга тиеш, яратып уйнарга тиеш. Беләсезме нәрсә? Менә һәрбер адымымны, һәрбер әйткән сүземне, һәрбер борылышымны, һәрбер хәрәкәтемне, һәрбер күз йомуымны, шәш силкенүен сезгә багышлыйм, кадерле тамашачым. Берлимме анда? Сез яраткан тамашачыма, сез яраткан җырлар концертыннан шундый менә искиткеч, кызыклы вә мавыктыргыч вә маҗаралы репортаж булды дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр син минем арттан йөрмә. Сак булыгыз, ишекләр ябыла, дөрес әйтмәдем.